китә инде. Яшьне Бары кешенең хезмәтен күрә белергә кирәк. Анда не обязательно акча, не обязательно аңа бәя бирергә кирәк. Шуңа күрә менә кара инде, Құдай син огромный хезмәт инде. Ничек күрмәйсең, бакчасын күрдек, неен күрдек. Бу елда безнең мәктәптә 45 бала белем һәм тәрбия алыр дип көтеп торабыз. Балаларны кабул итәр өчен мәктәп тулысынча әзер. Пожарный надзор куелган, санэпиднадзор куелган таләпләр безнең үтәлеп бара. Туклану белән проблемалар юк. Гомумән, мәктәп балаларын кабул итәргә барлык яктан да әзер. Җирендә теге мәктәптә дә бар. Һәм безнең Коррекционный кара матур итеп киенеп каршы алды безне. Татар мәктәбе былтыр 1 сентябрьне 77 укучы белән башлаган иде. Ел дәвамында ике укучыбыз кимеде дә, менә быел тагын да зур сан белән кимеде дигән әйтәм инде мин. 67 генә. Менә бер елда 10 бала кимү 77-дән нык сизелә. Ул меңнән 10 булса сизелмәс иде. Ну, барыбер шушы 67 балага да мәктәпне укытучылар һәм техник персонал көче белән әзерләргә тырыштык. Үзегез карап чыктыгыз инде. Бакчада да эшләдек. Бакчага без балаларны чакырып тормадык бу юлы. Аларның инде авыру булырга мөмкиннәр. Чирдә таратмасыннар дип, менә шулай иттереп үзебезгә генә калды. Алай карап торырга тырыштык инде. Һәм инде мәктәпнең эчке ягында без косметик ремонтлар башкардык. Кабинетларны укытучылар үзләренең көчләре белән эшләп чыктылар барысы да. Алар белән инде без буяу сайлау, төсен туры китерү буенча гына сөйләштек инде. Нинди эш кулларыннан килә, нәрсәне необходимо эшләргә кирәк, барысын да эшләдек. Ә калган өлешләрдә менә тыштан башлап, капка төбеннән башлап инде техник персонал белән мәктәпнең мөмкинлегенә чыгып эшләдек. Бу эшләр өчен инде финансны менә шушы бакчадан кергән акчалар белән башкарып чыктык инде. Күп китә дә кызларның размерларын алып Фасоны китереп бирә. Аларга карап инде укучылар да үзләре форма. Бу ягында су өлешләре инде бөтенесе каралып бетте. Җылы суга полностью килә. Җылы су белән эшлиләр. Ярый, Хәерле көн, Гөлназ, хөрмәтле коллегалар. Татсуксу мәктәбендә сезне каршы алуыма бик зур шатмын. Безнең инде бу уку елын без 72 бала белән тәмамладык. Быелгысы елны 85 бала белән башлап җибәрәбез. Без инде әзер. Бөтен укытучылар белән дә комплектлаштырылып бетерелгән, мәктәп җыештырылган, каралган, бөтен санбез һәм пожар таләпләренә почти туры килеп бетте. Дисәк тә була, но кечкенә генә кимчелекләр бар, әйтеп китәрләр. Быел ни тырышкансыз. Отдать надо должное. Бу георгиннарны үстереп китәр өчен менә дә күп хезмәт кирәк. Арткы ягы да әйбәт, эчендә дә алай күп эшләгәннәр. Молодцы, молодцы, молодцы. Рәхмәттән башка сүз юк. Ни, эчтәлек кирәк давай. Дигән давай эчтәлек өчен тырышабыз. Мәктәпнең перспективасы бар, 10 балага арткан. Хуҗина шулай бит. Гел бунта әйтеп кенә йөрмә, давай эшен карагыз мәктәпне. Таныган башлыйм. Татсуксыдан миңа фәлән бала килде дип әйтәчәк ул хәзер. Начар эшләсә балаларыгыз монда китәчәк, син начар эшләсәң, син начар эшләсәң монда киләчәк балалар. Шуңа күрә нормальный конкуренция, ну, бу куйган хезмәтегез өчен рәхмәт. Не, бу. Коллеги, ну, то, что я хотел показать уже в этом году, это мы же реализовываем проект. У нас проект был социально-образовательный этнопарк уже. Вот элементы вот этого этнопарка вы сегодня видели уже. Это выжигание, куклы, вышивание, огороде и так далее, работа уже. То есть тесное взаимодействие, вот реализация вот этого проекта у нас уже началась уже. Поэтому сейчас остается только внешний, еще на внешний факт, уже ресурс уже выходить нужно. Это взаимодействие с клубом уже. Вот. Недостающий элемент у нас сельский клуб вот этот, мы уже говорили уже. Так вот, если полный комплекс будет уже, то можно будет проводить уже экскурсию уже по всей части уже. То есть священная роща есть у нас, родники, клуб, школа. Уже. То есть мы в прошлом году отработали вот этот механизм взаимодействия. То есть когда родители и дети вместе работают, то, соответственно, эффект намного лучше получается. Поэтому в этом году эту работу мы уже более тщательно уже проанализировали и дополним уже эту работу. Ата-аналар белән эшләнә. Әйе, главное вот это. И уже непосредственно каждый у нас, мы ж, вот в этом проекте у нас разделов очень много было, поэтому каждый учитель у нас будет курировать одно направление вот этого проекта уже. И, соответственно, все будут взаимодействовать, то есть задействованы в реализации вот данного проекта уже. Молодцы. Кайберләренең срогы чыккан, яңалары да бар. План эвакуации ике этажда да иске яңартырга кирәк. Иске 2008 елгы. Противопожарный люк юк. Чердачное помещение кертә тора. И сез анда знаки эвакуации менә пожарной безопасности куйгансыз яшел төстә. Алар не соответствует требованиям пожарной безопасности, алар берсе ГОСТ буенча түгел. Алар зуррак булырга тиеш и светоотражающий. Вот. Аның мастерскойны әле без шуңа менә Эшләнеп бетермәгән әле, эшләп бетерәселәр бар. Мари телендә белем бирә торган бердән-бер мәктәп, аның сәяси ягы да бар. Шуңа күрә уларны достойно алып баралар алар. Тем более конкуренция бар Татар Суксуы мәктәбе белән. Икесен дә карадык, икесе дә ялтырап торалар. Кара кызлар ни дә матур итеп ялтырап торалар. Шуңа күрә ни нәтиҗәләре дә бар аларның. Рәсәй күләмендә дә үзләрен күрсәтә башладылар. Алла бирсә, киләсе елга тагы да ныграк күрсәтергә язсын Рәсәй күләмендә. Ашыгыз кирәк. Эшләнсен, молодцы, молодцы. Надо быть. Рәхмәт, рәхмәт. Элемтәләр бар. Да. Коллегалар, Иске Кормыш мәктәбе 2020-21 уку елын 46 укучы белән җибәрәчәк. Укытучылар 13 укытучы. Комплектта бөтен укытучылар да бар. Курслары бар, повышениеләр үткән. Без инде җәй дәвамында музей буенча эш башлап җибәрдек. Проект эше, Иске Кормыш мәктәбенең музей комплексы дигән проект эшен Лукойлга җибәрдек без инде. Нәтиҗәләрне редак дип әйтәбез инде. Нәтиҗәләрне көтәбез, может, уңай булыр. Уңай булса ярар. Электрон вариантта бөтен тарихи материалларны туплап киләбез әкренләп кенә. Һәм Иске Кормыш мәктәбе алдагы уку елына өлешчә әзер инде ул. Ничек нәрсә? Дигәндә соответствие. Аннан соң ограждение юк түбәдә, противопожарная преграда. Аннан соң безнең мәктәп белән детский сад противопожарный ишек белән бүленмәгән. Чрезвычайный Безнең монда аерым ишекләре бар. Янмый торган, төтен үткәрми торган, противопожарный. Чтобы Сон эшләргә кирәк. Безгә төшик. Алар берсе исән булса кертербез. Балалары кими аның, монда каян әйтеп булмый. Шуңа бары минем беренче, икенче мәктәпне эшләп бетерәсем килә инде башта. Аннан соң карарбыз, бу реально такталашыкта реал, сездә реал программа ул дәвам итәр инде, ул итми калмас. Кертербез, ну пока беренче, икенче мәктәпне эшләп куяйын, бигрәк адәм мәсхәрәсе бит. Центрда мәктәпләр вообще берсе дә нигә туры килми. Шуңа күрә син исән булганда бу мәктәп яшәячәк, шуңа күрә Баскычны ремонтларга инде. Әйе, баскычны ясарга. Шуңа шуңа да туктамадым, шуңа менә.